Күтәрелде. Оясыннан очты, дөнья кышты бүркет баласы. Җилләр очрашты, давыл копты, һәм кушылды аңа яңасы. Кытырынган давыл бәрелгәндә мәңге горур кыя ташына гаҗәпләндем. Бүркет үз баласын яшермәде канат астына. Яшермәде. Эзләп яшеннәрне җил күтәрә таулар тузанын, мин жәллимен күреп яшь бүркетне һәм көтәмен давыл узганын. Кайрыла бугай канатлары, бер югары оча, бер түбән. Бүркет әйтә кебек, оча алмасаң, синең аяң түгел тау түбәм. Оча бүркет, шаша. Бу давылда хәлак булган аның баласы, миңа да бит шул давыллар аша диңгезләрне кичеп барасы. Горур җаннар үлми, хәлак була. Бүркет мине күзли, мин китәм. Бу да балам кебек горурлыктан хәлак булыр ахыры демикән. Сүземне нидән генә башларга соң? Табиб булырга хыялланып йөргән үз балачагымнанмы? Якты иде ул. Ышанычлы, бәрәгәйле иде, пионерлы, авыллы, идеаллы, өметле. Динсез булса да, иманлы заман иде шул. Туган телдә әкиятен, шигырен сөйләп, яратып, кадерләп үстерер өчен әти-әнием, көйләп, җайлап кына тәрбияләр өчен әбием, бабам, тамырларым туган җирдә берексен өчен умарталы җиләкле җәйләрем бар иде. Безнең балалар күбесеннән мәхрүм буларның. Шул бушлыкны кем нәрсә белән тутыра бүген? Кем спортка чума, кем интернетка, кем дингә бирелә, кем хәрәмгә, кем урманнан кайтып керми, кем урамнан. Заман каршында көчсезлегебезне танып, исән имин генә булсыннар, яман ширеннән, спидыннан, наркотик хәмереннән генә араласын Ходай дип яшибез. Сугыш күрмәгән, ачлык татымаган балаларыбыз өчен көн сайын ут йотып торабыз шулай. Балалар тормышыбыз чәчәкләре дигән гыйбарәгә хәзерге үсмерләр олыларны гел борчуда тотуларына ишарәләп, ата-ана кабрендә үсеп чыга торган гөлләр бу дип өстәп куялар. Әйе, бүгенге заманның шәнечкеле гөлләре буй җитеп, матур чәчәк атканчы бик акыллы башлар да агара, бик түзем йөрәкләр дә туза. Әмма бар бит алар, бар. Тош каланың имансыз туфрагында да сыклангач чәчәкләр, нык тамырлы гөлләр үстерүчеләр. Андый балаларга тап булганда, мин аларны тәрбияли белгән ата-аналарына күбрәк сыкланам. Менә син бүген дә урамга чыгып киттең. Әниең борчыла, үзенә урын тапмый. Кем белән син вакытыңны кайда, ничек үткәрәсең? Никадәр куркыныч, яман хәлләр согалап тора бит сине урамда, кызым. Зыяны тимәс дип кем ышандыра ала? Башкаларга иярү теләгеннән тыелып кала алырсыңмы? Үземне дә үзгәртергә тырышуларын бик яхшы хәтерлим әле. Ә мин башкалар тәмәке тарта дип кенә нигә әле төтен сорырга тиешмен дип уйладым. Тартасым килми икән, тартмыйм. Таныш-белеш, дус-ишләр аракы эчкәндә син дә карап тормассың, барыбер бүтәннәр кебек булырсың диделәр. Ә мин үз-үземә башкаларга иярмәячәкмен дип сүз бирдем һәм иярмәдем. Бар җиһанда миңа охшаш җан иясе юк. Мин галәмдә берәү генә. Ул вакытта шулай фикер йөрттем һәм беркемгә дә карамыйча үз юлымнан бара бирдем. Үзең теләмәсәң, дусның да, дошманның да сине үзгәртергә көче җитмәс, кызым. Дусның юмалавы да,
дошманның куркытуы да начар гамәлгә этәрә алмас. Хәер, юнсезлеккә өндәгән кеше нинди дус булсын ди. Менә яңадан урамга җыенасың. Билгесезлеккә чыгып китәсең. Дөньяны танып беләсең килгәнгә шулай итәсең син. Дөньяның усал, мәрхәмәтсез булуын белеп бетермисең шул әле. Безнең бер генә сүзебезгә дә колак салмыйсың. Мине барысы да ярата, миңа берәү дә начарлык эшләмәс дип уйлыйсың. Күңелеңне каната, әлегә син тормыш тәҗрибәсе туплыйсың. Шушы тәҗрибәң артык кыйммәткә төшмәсен берүк. Әниең белән без сине канат астыбызда гына тотар идек тә бит. Ләкин читлектәге кош бер кайчанда очарга өйрәнә алмас шул. Оч, кызым, оч. Шуышырга түгел, очарга өйрән. Тормышта үз юлыңны, үз кыйблаңны табарыңа ышанам, кызым. Үсмер чакта уйлар тулы хыял, иңнәргә тик канат куясы. Күз күрмәгән, колак ишетмәгән, чит җирләргә килә очасы. Буй җиткереп акыл чакта уйлар тулы хыял, иңнәргә тик канат куясы. Күз күрмәгән, колак ишетмәгән, чит җирләргә килә очасы. Буй җиткереп акыл утыргачта Менә тагын җир йөзенә көз төште. Агачлар кайгылы анадай башларын иеп алтын яфракларын куя. Яфраклар каберләр өстенә төшеп, мәңгегә шунда кала. Алар инде зифа каеннарны бүтән бизәмәс. Картайган үлән өстенә ятып, кара түмгәккә әверелер. Авыр болытлар көк йөзен каплап, салкын тамчыларын сибә. Сары сагыш дөньяда. Ямлы җәйләр яшьлекне, яшеллекне үзләре белән алып китте. Табигать та моңсулана кебек. Кызының сурәтенә тагын бер тапкыр караса да, Зәйнәп апа әкрен генә атлап зираттан чыкты. Ничәнче кабат шушы сукмактан үтә. Ләкин һаман һәр адымы сулышы авыр. Күңел ярасы һаман сыкрап сызлый. Кызының вафатына быел 2 ел. Тормыш юлына
яңа аяк баскан багалмасы 19-нчы язын да күрмичә, язмыш синешләрен татымыйча мәңгегә китеп югалды. Ә бит ул яшәргә тиеш иде, укып, матур туйлар үткәреп, тупылдап торган бәбиләр үстерергә тиеш иде. Үтәлмәс хыяллар. Бу хыялларның сүнүенә инде 2 ел. Хәтер җебе аны янә үткән көннәргә алып китте. Лилия ямьле май айында туды. Бәләкәй чагыннан ук уңган, акыллы булды. Энесе Азат тугач аны карады. Мәктәптә гел 5-кә укыды. Әмма шунысы бар, әти-әнисе көн-төн эштә. Ә Лилия гел өйдә утырды. Өй ихатадагы эшләрне эшләде. Уйнарга сирәк чыкты. Яшьтәшләре белән бик аралашмады. Әнисе сөенә генә иде моңа. Гел 5-легә укыган тәртипле кызының башка балаларга ияреп бозылуыннан курыкты ул. Үзе исә дәваханадан арып кайтса да, йорт эшләрен тизрәк бетереп, ял итәргә ашыга. Кызы белән утырып сөйләшкәне дә булмады аның. Арыган ананың моңа вакыты да, хәле дә калмый. Кызының: "Әни, курчакка күлмәк тектеме? Матур булганмы? Чәчләремне шулай үрсәм килешәме?" дигән сорауларына коры гына "Яхшы булган" дип җаваплый торган иде. Вакыт сиздермичә уза бирде. Ә киләчәкнең кылынган хаталарга җәза алып киләсен Зәйнәп апа белми иде әле. Менә Лилия мәктәпне тәмамлады. Кулында алтын медаль, ә бу инде киләчәккә ачкыч дигән сүз. Нинди бәхетле минутлар ата-ана өчен. Тик кызларның күзләрендә янган моңсулыкны күрмиләр иде алар. Әнисенең һөнәрен сайлады Лилия. Имтиханнарны уңышлы биреп, медицина университетына укырга керде. Балалар табибы булачак ул. Авылга бик сирәк кайтты. Электән үк тыныч, аз сүзле кыз хәзер әти-әнисе белән бөтенләй сөйләшмәс булды. Кайтса да, акча әйбер өчен генә кайта һәм озак тормыйча кире китә иде. Лилияның бу серлеге ананың йөрәгенә шым салды. Кызының укуы, шәһәрдәге тормышы турында берни белми ласа ул. Бу хакта сүз кузгата, ләкин Лилия барысы да яхшы дию белән шикләнә. Әмма без капчыкта ятмый. Сер озак саклана алмады. Бер көн эштән кайтса, Лилияның сыйныфташы Сәрия килгән. Аның борчулы йөзенә карагач та, ананың йөрәге нидер сизеп шу итте. "Исәнме, Сәрия? Әллә ширләп торасыңмы, йөзең агарган? Әллә берәр нәрсә булдымы?" "Зәйнәп апа, мин сезнең белән сөйләшергә килдем. Лилия хакында, апа, Лилия наркотиклар куллана башлаган. Мин моны күптән түгел белдем. Сезгә сөйләргә кыйынсынып йөрдем. Җитмәсә, укуыннан кулды." Зәйнәп апа баш әйләнә хисен тойды. Әйтерсең, муенын ниндидер кара кул буып алды. Ник алай була аламыни? Лилияның күпләп акча сорауы, авылга кайтмавы, сөйләшмәвенең сәбәбе шушымыни? Ул бит андай түгел. Тыныч холыклы, тыйнак Лилиясе ничек андый юлга бассын? Юк, булмас. Ни сөйлисең син? Нишләп Лилия наркотиклар куллансын? Ул аны каян алсын? Сырага да якын килми бит ул. Шәһәрдә Марат исемле егет белән танышты Лилия. Башта дус булып йөрделәр. Тора-бара бергә яши башлаганнар. Ул егет наркотиклар куллана, шунда Лилия дә эләккән. Мин аны бик соң белдем. Миннән бик еш акча ала башлады, кире бирми. Бер көн аңа барган идем. Кыз күз яшен йотты. Сезгә әйтмәскә кушты. Тик көннән-көн бата ул. Үзе үкенә, тик берни эшли алмый. Маратны чын дус итеп кабул иткән. Минем аңардан якын дусым юк дип әйтә торган иде. Хәтта әни дә миңа шул тиклем якын түгел
гади иде. Ояз көндә яшен аттымыни ананы. Кызымнан бик ерак икән ул. Кичкенәдән үк Лилия үз дөньясында яшәгән бит. Ничә тапкыр әнисенә ашкыш тәкъдим иткән, ананың вакыты булмаган. Нәни кызчыгы аңа тартылган, аңардан таяныш эзләгән. Тик әнисе аңламаган аны. Инде нишләргә? Кешеләр ни дияр? Уят, нинди уят, кеше генә белә күрмәсен. Тик ил авызын томалай алмыйсың, иләк куя алмыйсың. Күп тә үтмәде, Зейнәп апага чыш-пышларны җиткерә башладылар. Фәнис абый онытылыр өчен көн-төн эчеп кайтты. Азатка да яшьләр: "Синең апаң наркоманка, авылда гына святой булып йөргән" дип хурлаганнар. Кара булат каплады гаиләне. Әмма күрәсе кайгылар алда булган әле. Лилия әнисенең туган көненә кайтты. Бер ни булмагандай көлеп сөйләште, тик ата-анасындагы үзгәрешне күреп тынып калды. Сезгә нәрсә булды? Шундый көндә дә кәефегез юк? Үзең беләсең ни булганын. Димәк, барысын да беләсез. Сәриядер инде. Мәңге телен тыя белмәде. Кешене сөйләгәнчә үзеңне бел. Ул синең кебек әллә кемгә ияреп, әллә нишләп йөрми. Ни җитми сиңа? Укып кына ятмыйча, ничек кеше күзенә карыйк хәзер? Ни өчен? Безгә нинди үчең бар? Сине карап ашатып үстергән өченме бу? Синең өчен төннәр йокламаган өченме? Син әни, үзең минем ничек үскәнемне беләсеңме? Синең минем белән утырып сөйләшкәнең дә булмады бит. Бәләкәй чакта уй-хыялларымны, кичерешләремне сораша идеңме? Эш кушудан башканы белмәдең бит. Минем дусларым да булмады хәтта. Син мине уйнарга да чыгармый идең. Нәрсә, шәһәрдә дуслар таптыңмы? Шул Марат синең дустыңмы? Бәхетлесеңме аның белән? Әйе, бәхетле. Марат мине аңлый. Мин аның белән генә үземне кеше итеп тоя алам. Ансыз минем гомерем буш. Өч атна буе кыздан бер хат хәбәр булмады. Әтисе кызы хакында ишетергә дә теләми. Әни кеше түзәме, шәһәргә китте, тик Лилияне эзләп таба алмады. Арыган, йөзенә хәсрәт күләгәсе кунган ана капканы ачып керде. Эше соңгарак сузылган бүген. Бәйк, ишек алдында Лилиясе утыра түгелме? Үз башы пычрак, чәчләре тузган, йөзе сап-сары, иреннәре күм-күк яргаланып, кана беткән, күзләре акылдан язган кешенекедәй төссез һәм мәгънәсез карый. Үзе шундый ябык. Әнәй, мин кайттым. Әнәй, мин шундый арыдым. Зинһар булышыгыз миңа. Карышы беткән куллары белән әнисенә сузылды кыз. Зейнәп апа урыннан кузгала алмый туктап калды. Шул чак Фәнис абыйның тавышы ишетелде. Кайттыңмы? Нигә кычкырмыйсың әле? Фәнис, җитәр. Тагын чыгып китәр бит дип сыкранды Зейнәп апа. Лилияне өйгә алып керде. Үз бүлмәсенә кереп бикләнде кыз. Ашамады да, төне буе бырсыланып саташып чыкты. Әнисе күздә йоммады. Таң атканда гына йокымсырак китте. Күп тә үтмәде, нидер сизенгәндәй куркып уяды. Караса, Лилия юк. Ишекләр шар ачык. Йөгереп ихатага чыкты, өй тирәсен карады. Тавышка Фәнис абый да уянды. Аннары барысы да төш кебек кенә. Фәнис абыйның кычкырып җибәрү дә, Лилиянең җансыз гәүдәсен күреп алулары да. Зейнәп апа әкрен генә күл буеннан атлады. Күл өстеннән дулкыннар йөгерә. Төбе кара, суык.
бәхетсез хатынның хисләре кебек. Ул бик озак көмеш кара көзге күлгә карап торды. Әйе, кеше гомере ул ак чәчәк. Тәрбияләп үстерсәң, вакытында назлап сулар сипсәң генә, матур гөл булып күзен ача. Тирә-якка гүзәллек сибеп хуш ис бирки, татлы җимешләрен бирә. Җаны тулы кояш дип бирдем. Күңелләре тулы сагыш булган. Сәерсенеп күз салмагыз аңа, кыз баланың күңелләре тулган. Гел елмаеп баккач дөньяларга, тормышлары җиңел дип торам. Мөлдерәмә чишмә икән җаны, кыз баланың күңелләре тулган. Чишмә генә түгел, ахры җаны. Ярларына сыймас елга бугай. Ялгыш кына кагылмагыз тагын, кыз баланың күңелләре тулган. Гәршиннәр йыгылып төшкән мәчет минбәрләренә, кыз бала тугашта ята, кайгы минбәрләренә. Ишек алды вакына, балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунакына. Кыз бала кызып ташлый, яулыгын салып ташлый. Кыз бала шуңа бәхетсез, башын өзі ашый. Ишек алды вакына, вакына вакына. Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунакына. Ишек алды вакына, вакына вакына. Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунакына. Агыйделнең буйларында аккош аталар микән? Бәхете булмаган кызга бәхет саталар микән? Ишек алды вакына, сүз әйтмәгез, кыз балага сүз әйтмәгез, кыз бала кунакына. Ишек алды вакына, вакына вакына. Кыз балага сүз әйтмәгез, кыз
балаға сөз әйтмәгіз, қыз бала қонақ қына. Балаларның ышанышы белән уйнарга ярамый. Баланың ышанычын сындыру, умыртка сөйген сындыру белән бер ул. Бала күңеле гел чәчәк. Аз гына кырау төштеме, шиңә дип яза Хәй Вахид. Зөлфәт Хаким былай дип әйтә. Кеше тугач ук гаделсезлек дөньясында яши башлый. Бәлки, бу иң зур гаделсезлектер. Дөньяга килгән бала инде ул туганчы ук башка кешеләр тарафыннан уйлап чыгарылган кануннар, аңа кадәр яшәүчеләр урнаштырган тәртипләр буенча яшәргә дучар ителә. Һәрбер инсан үзеннән алданрак туучылар бар иткән мөхиткә килеп эләгә. Һәм ниһаят, кеше аңарчы төзелгән ил көндә яшәргә мәҗбүр. Шуңа күрә барлык кылган эшләре, гамәлгә ашкан уй-ниятләре өчен кеше бер үзе генә җавап тотарга тиеш түгел. Бәләкәйдән кыерсытылган, кагылып-сугылып үскән сабый үз эшенә бикләнергә мәҗбүр була. Аның да үзенә карата булган явызлыкка явызлык белән җавап кайтарасы килә. Әтисе кыйный икән, урамга чыгып һич югы мәчене тотып азаплый. Авырттырсын әйдә, аны да авырттырдылар бит әле. Ачу чыгу ул безнең табигатьтән, тумыштан бирелгән хис. Аны бик тирәндә яшеренеп яткан инстинкт дисәк тә була. Куркыныч янаганда әнә шул инстинкт хәрәкәткә килә дә инде. Әмнә ул нинди юнәлеш алар, анысы инде һәр кайсыбызның әхлаки тәрбиясеннән тора. Әти-әнисеннән куркып торган бала яшьтәшләре белән аралашканда шушы ук модельне кыйнау, куркытып торуны үрнәк итеп ала. Яки киресенчә, үзен бар нәрсәдә гаепле итеп сизә. Ул начар. Һәм аңа яшьтәшләренең тукмаганнан саклану файдасыз. Алар аны урынлы кыйныйлар. Ул шулай уйлый. Ике очракта явызлыкка, кешене шәхес буларак таркатуга китерә. Аңа бөтен нәрсәдә ярый, аңа бөтен нәрсәдә рөхсәт ителә, барысы да аңа буйсынырга тиеш дип үстергәндә исә, бала гаиләгә, ата-анага хөрмәт дигән нәрсәне гомумән белми. Ә инде хөрмәт итә белми торган кешегә икенче берәүне кимсетү берни тормый. Психологлар моны ише агрессияның сәбәбен социаль тигезсезлектән күрәләр. Фәкыйрьлектә яшәгән бала үзен яшьтәшләре арасында уңайсыз хис итә. Ул начар киенә, ә матур, зәвыклы киенгән кешене барысы да ярата бит. Адам баласы шулай яратылган инде. Күңелдә җыелып килгән бөтен начарлык көннәрдән бер көнне агрессия булып тышка барып чыга. Ата-ана баласыннан үч ала, ә бала яшьтәшләреннән. Явызлыкны бары явызлык тудыра. Ә шуның белән бергә Америка галиме, педагог һәм психолог Беттельгейм фикеренчә, балага рәхимсезлек табигатьтән бирелми. Галим кешене үзгәртергә, аны гадәти әхлак нормаларына кайтарырга мөмкин дип саный.
Балалар үзләрен без ойлаганча, без көткәнчә тота. Әгәр дә алардан ялганлашу һәм урлашу көтәбез икән, алар шуңа бара. Әгәр дә без балаларыбызның намуслы һәм тәртипле булуына ышанабыз икән, урлашкан, алдашкан очракта да ул гаибен танып, моны эшләмәскә тырышыр ди галим. Балалар җинаят юлына кирип китмәсен өчен ата-ана сабыена карата гаять игътибарлы булырга, балаларның үсеп җитүләренә битараф калмаска тиешләр. Игелексез кылансак, алар да безгә һәм яшьтәшләренә карата үзләрен шулай тотачак. Өлкәннәрнең игътибарсызлыгы баланы тагы да аздыра, тәртәдән чыгара. Яшь-үсмер чорда ата-ана газизенә күрсәтелергә тиешле бар наз яратуны вакыт юклыкка сылтап аның матди ихтыяҗын канәгатьләндерү белән чикли. Ә бит нәкъ менә шул чорда өлкәннәрнең киңәшенә, җылы сүзенә мохтаҗ да ул. Чөнки яшь-үсмер инде үзен зур кеше итеп хис итә, тик яшьтәшләре белән аралашуда аңа тәҗрибә җитми. Гаиләдә аның өчен өзелеп торучы, аңлаучы кеше булмагач, ул урамга чыга. Бу яшьтә иптәшләренең сүзе аның өчен авторитет. Яшь-үсмер чор ул иң катлаулы чор. Ул инде бала да түгел һәм шул ук вакытта әле зур кеше дә булмаган. Билгесезлек аның психикасына авыр тәэсир итә, аны куркыта. Аның өчен үзен ышанычлы тою беренче урында тора дисәм, ялгышмам. Курыкмыйча яшәү ихтыяҗы балада яшьтәшләреннән бер башка өстен тору теләге уята. Ул никадәр каты, кырыс булсаң, үзеңне шул кадәр тыныч хис итәсең дип уйлый. Һәм соңгысы, күп кенә ата-аналар балаларын мәктәпкә озатканда, анда сиңа әйбәт булыр, сине беркем рәнҗетмәс дип ышандыралар. Мәктәпне һич кенә дә идеал итмәгез. Бала ышанучан һәм шуның киресен күрүгә ул тирән депрессияга төшәргә мөмкин. Кызганыч, хәзерге мәктәп ул тату гаилә булып яшәүдән ерак. Ул балага күз кулак булып торырга кирәклеген һәр даим сиздереп торган шул ук урам инде. Әйткәннәребезгә гыйбрәтле мисал итеп бер очрашуны искә төшерәм. Яшь җинаятчылар турында язма әзерләп йөргән көннәрем. Казандагы яшь-үсмерләр колониясына барып чыктым да, шунда тәрбияләнүче бер малай белән сөйләшәм. Ничек яшәргә уйлыйсың дим. Аның бер айдан иреккә чыгасына ишара ясап. Ә ул исе дә китмичә, өйдә әти тукмады, мәктәптә малайлар. Ә минем сугышырга рәтем дә көчем дә юк. Аның каравы урлашам. Акчасы булган кешене кыйнамыйлар. Дөресен әйткәндә, мин башкача яши белмим дә, дип җавап кайтарды. Куркыныч булып китте. Балаларыбыз өчен, җәмгыятебез өчен. Әйе, явызлык, рәхимсезлек, бала кешегә ятмый, ябышмый торган сүзләр. Бу гайри табигый хәл. Яшь-үсмернең укып белем аласы, шәхес буларак формалашасы елларын колонияда тимер чыбыклар артында уздыруы да гайри табигый хәл. Шуңа да кечкенә генә бер факт та игътибарыбыздан читтә калмаска, чаң булып яңгырарга тиеш. Бу һич тә сер сандыгына салып куела торган нәрсә түгел. Дөнья белсен, бөтен җәмәгатьчелек аякка бассын. Вакытында ясалган кисәтү чаралары гына коткарып калса калыр безне бу күңелсезлекләрдән. Балабыз башкача яши белмим дисә, нишләрбез? Yüreğime yara salma, nisine ni.
Узак ирмәс соңга калма дисең әни. Әллә ниләр уйлам әле әни, әни. Минем өчен йөрәккәем әрни, әрни. Әллә ниләр уйлам әле әни, әни. Минем өчен йөрәккәем әрни, әрни. Ялгыш юлга баса күрмәң дисең әти. Мин бит синең киләчәгең төсең әти. Әллә ниләр уйлам әле әти, әти. Минем өчен йөрәккәем әрни, әрни. Әллә ниләр уйлам әле әти, әти. Минем өчен йөрәккәем әрни, әрни. Назлы караш, матур сүзләр көтәм әни. Көтеп гомер юлларыннан үтәм әти. Әллә ниләр уйламагыз әти, әни. Минем өчен йөрәккәем әрни, әрни. Әллә ниләр уйлам әле әти, әни. Минем өчен йөрәккәем әрни, әрни. Минем өчен йөрәккәем әрни, әрни. Әти, әни. Изге балалар күктән килмиләр, ә гаиләдә җитешәләр. Ризаттин Фәхретдин. Ата-аналар колагына. Яшүсмерләр арасында үткәрелгән психологик тикшеренүләрнең нәтиҗәсе белән ата-аналарның бик азыгына таныштыр. Менә алар. 81% баланың үсешендә тайпылышлар бар. Физик яки акыл үсеше хакында түгел, ә психологик дисбаланс турында сүз бара монда. Бу чорда яшүсмерләр депрессия, курку, агрессия, шомлану кебек хисләр кичерәләр. Йокысызлыктан интегәләр. 7% балада үз-үзенә кул салу теләге күзәтелә. Һәр 20нче бала ялгызлык турында уйлый. 18 тулганда яшүсмер кем мин, нинди мин дигән сорауларга җавап табып, үзен шәхес буларак ачыкларга тиеш. 87% исә моны 22 яшьтә дә эшли алмый әле. Эриксон тормышның һәр кисәгендә балага бик тә кирәк, бик тә мөһим тоелган бер кеше була дигән. 3 яшькәчә балалар өчен ул кеше әлбәттә әни. 3 яшьтән 7 яшькәчә булганнарга бакчадагы тәрбияче апалары. 7-10 яшьлекләргә беренче укытучылары. 10 белән 14 арасындагыларга яшьтәшләре. 14 яшьтән 18гәчә булган ара үз-үзеңә кайтучыры. Балага барысы да син инде зур дип тәкрарлый. Ул үзен шулай тотарга тели дә, әмма әле зур кеше була белми.
Үзенең белмәвен яшерергә теләгәнлектән ачу килү, ярсу, кызып, кабынып китүләр килеп чыга да инде. Сорауларына җавап эзләп ул әти-әнисе янына килә. Өлкәннәр еш кына аны ишетмиләр. Моңа үртәлгән бала аннан башкалар янына китә. Урамга, клубларга, подвалга. Яшүсмер бу чорда әти-әнинең ярдәменә мохтаҗ, шул кадәр мохтаҗ. Сез аны кайчандыр тәпи атлап китәргә, сөйләшергә өйрәттегез, ә хәзер яшәргә өйрәтегез. Ашарга, пешерергә, өй җыештырырга, кибеткә йөрергә, акча тотарга, ремонт ясарга, ял итәргә, агач утыртырга. 17 яшькә кадәр бала сезнең белән, сезнең янәшәгездә булсын. Әннән соң инде ул үзе дә китмәячәк. Оясында бәхетле булганнарга ычканда җиңелрәк. Сандуғашны күрдім таңда, алмағашына қуынған. Бірінші тапқыр янынан, балақайын ұшырған. Тауышында ишітемін, сағышта сүйенішті. Балаңны шитке жіберу, шатлықта күйінішті. Тауышында ишітемін, сағышта сүйінішті. Балаңны шитке жіберу, шатлықта күйінішті. Қанатын қағып сайрайым, сүйінәдір күрәсің. Аңлый микен баласы үшін, отқа суға керәсің. Тауышында ишітемін, сағышта сүйінішті. Балаңны шитке жіберу, шатлықта күйінішті. Тауышында ишітемін, сағышта сүйінішті. Балаңны шитке жіберу, шатлықта күйінішті. Günəni başlana, üzülüp küttü sağışılar. Yoğalmaz mı bu durmuşta, sındırmaz mı yazılışlar. Tavışında işitemin, sağışta suyunuşta. Balanı şitke jiberu, şatlıkta köyünüştü. Tavışında işitemin, sağışta suyunuşta. Balanı şitke jiberu, şatlıkta köyünüştü. Balanı şitke jiberu, şatlıkta köyünüştü. Şatlıkta köyünüştü.
Кеше йөрәген янып торган утка охшаталар. Ай шулай гына булсачы, сүнми торган ут юк бит. Янар иде дә бер сүнәр иде, газабы да туктар иде. Юк шул. Ана йөрәге андай түгел, ул мәңгелек утлы хәсрәттә яна. Габдрахман Әбсәләмов. Балаларыбызны сөюбезнең саф үлчәме алар белән аерылган замандадыр. Яшьләр белсә, картлар булдыра алса, дөнья тагын да гүзәл булыр. Кыйналган бала үзе дә тукмарга өйрәнер. Рәнҗетелгән бала кыюсыз һәм боек булыр. Сөйлгән вә кочакланган бала тормышта да сөекле булыр. Кадер күргән бала дуслыкка һәм бердәмлеккә омтылар. Аналар, сезнең бик күбегез исәпсез хисапсыз мәшәкатьләр күреп үстергән баласы буйга җиткәч, аңарда үзегез теләгән кадәр җылылык тапмыйча ашыргалана. Балагыз 20-гә, 30-га, 40-ка җитсә дә, сезнең өчен һаман да бала. Сез аңа "Мине яратасыңмы?" дигәч, "Яратам" диюче. "Ничек итеп яратасың?" дигәч, муйныгызга уралып мышный, яңакларыгыздан әп итүче сабыйга караган кебек карыйсыз. Сез аны норасы чактага кебек итәгезгә утыртып, шап-шап итеп аркасыннан сөяргә, чәчләреннән сыйпап, битләреннән үбәргә телисез. Сез аны иркәләүдән, бәпкәм дип эндәшүдән, кытыршы булса да йомшак кулларыгыз белән сөюдән һич туймыйсыз. Һәм сез шундый ук йомшаклыкны балагызда да күрергә, балагызның татлы ягымлы сүзләрен үзегездә ишетергә телисез. Балаларыгыз нәни чактагы шикелле туп-туп йөгереп килеп, муйныгызга сарылмагач, дымлы иреннәрен битегезгә ябыштырмагач, сезнең күңелегез төшә. Сез кечкенә чакта бик ана җанлы иде, үскәч әллә ни булды дип, балагызның салкынлыгыннан сукранасыз. Ләкин сез бер нәрсәне онытасыз. Яшьлекнең һәм картлыкның табигатьләре төрлечә. Сез гомер җебегез сүтелеп бетеп барган аналар, үткән көннәрне искә төшерергә яратасыз. Сез үткән тормышыгызга күз саласыз да, гомер йомгагыз тәгәрәп узган бормалы һәм сикелтәле юлларда балаларыгызны күрәсез. Балалар сезнең гомерегез бушка узмауны күрсәтүче тере дәлилләр. Алар сезнең иң зур юанычыгыз. Аларның үткәне һәм бүгенгесе сезнең ыгы-зыгысыз картлыгыз өчен зур юаныч. Сезнең мәхәббәт тулы күзләрегез тагын һәм тагын да аларга юнәлә. Телләрегез тагын һәм тагын аларның исемнәрен кабатлый. Яшьлек үткәнгә карамый. Ул киләчәк белән яши. Яшьлек гел алга карый. Чөнки аның барлык өметләре киләчәк белән баглы. Без киләчәккә ашкынабыз һәм еш кына артыбызга әйләнеп карарга, анда калган чал башлы анабызны күрергә онытабыз. Ләкин бу сезне яратмаудан түгел. Һич юк. Безнең йөрәкләрдәге сезгә булган мәхәббәт һәр вакыт ялкын кебек кайнар, беренче күз яшебез кебек саф, диңгез кебек тирән һәм галәм кебек чиксез. Тик без аны бүгенге һәм иртәгәге эшләр матавыгында, киләчәккә ашкыну кызуында сезгә белдерә генә алмыйбыз. Ләкин ни өчен сез тел белмәгәндә безнең теләкләребезне белүче аналар яшерсәк тә, уй һәм омтылышларыбызны аңлаучы аналар, ни өчен сез безнең йөрәкләрдәге шул мәхәббәтне без сезгә күрсәтергә җаен һәм вакытын тапмаган ихтирамны кайчакта күрә һәм аңлай белмисез? Нигә сез йөрәкнең шайпылуын, нечкә хисләрнең тупас хәрәкәтләргә, тирән тойгыларның сай мәгънәле сүзләргә күчүен көтәсез?
бәхетле язмыш насыйби дип сорыйм Ходаемнан. Балаларым, газизләрем, сез диеп киям янам, бәхетле язмыш насыйби дип сорыйм Ходаемнан. Балаларым, курчыкларым, кайрада үстегез, канатларыгыз ныгыды, инде ұшып киттегез. Балаларым, газизләрем, сез диеп киям янама, бәхетле язмыш насыйби дип сорыйм Ходаемнан. Балаларым, рәхмәт сезгә, әни дип җан атасыз. Мин бит беләм, сез дә мине өзелеп яратасыз. Балаларым, газизләрем, сез диеп киям янама, бәхетле язмыш насыйби дип сорыйм Ходаемнан. Балаларым, газизләрем, сез диеп киям янама, бәхетле язмыш насыйби дип сорыйм Ходаемнан. Ходай сезгә насыйп итсен тормышның бәхетлесен, бай тормышлар лайык итеп, корыштай саулык бирсен. Бай тормышлар лайык итеп, корыштай саулык бирсен. Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез «Бала күңеле Гөлчәчәк» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда материаллар «Дөньяда сүзем калыр» туры юл китапларыннан, Сөембикә Тулпар журналларыннан алынды һәм Фирая Зыятдинова, Рәшит Әхмәтҗанов шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Винарис Ильягет башкаруындагы «Әллә ниләр уйлама әни» исемле җыр, Вәсилә Фаттахова башкаруындагы «Кыз бала», Булат Җиһаншин башкаруындагы «Киресенчә», Салават Фәтхетдинов башкаруындагы «Баланы читкә җибәрү» җыры һәм дә Зарема Аюпова башкаруындагы «Балаларыма» исемле җырлар бизәде.